Казан утлары журналы 99 нчы яше белән бара. Һәм менә ул быелгы сигезенче саныбыз да сөенечле хәбәр белән ачыла. Язучы, драматург Зөлфәт Хәкимгә Татарстанның халык язучысы дигән мактаулы исем бирелде. Ә алга таба барабыз. Һәм ТАИСның 100 еллыгы дигән зур бәйрәм бит инде быел инде. Һәм шушы бәйрәмгә багышлап Рүзәл Мөхәммәтшинның Мөхтәрият дигән публицистик поэмасы, әлбәттә, ул аны шигырьләр циклы дип бирә, публицистик поэмасы бик урынлы. Чөнки шушы ТАИССРны булдыруда, аңа нигез салуда, телебезне, мәдәниятебезне татарлаштыру, дөресрәге, автономияле республика итү өчен көрәшкән шәхесләргә багышлап шигырьләр шәлкемен биреп бара ул. Һәммәбезгә дә таныш, өлкәннәргә дә, яшьләргә дә таныш халык язучысыбыз Фоат ага Садриевның Тургай дигән китабы басылып чыккан иде һәм менә шуның дилогиянең икенче китабы Сайрар чак. Ул бик иркенләп бирелә һәм һәркемнең балачагы булган кебек, Бу Фоат абыйның романы да һәммәбезгә якын булыр дип уйлыйм мин. Һәммәбез үзен эзләр бу романда. Инде Фирүзә Җамалетдинова шагыйрә һәм прозаик буларак безгә билгеле ул, бик күп катлам укучыларга билгеле. Менә аның Кошлар оя корган җирдә дигән романы төп проблема итеп, проблема дип түгел, төп фаҗига итеп нәрсәне ала? Берәүнең үлеме икенче кешенең яшәп калуы өчен кирәк икән һәм бик драматик фонда бара вакыйгалар, укыйсы гына килеп тора. Инде арабыздан әле китүе, әле кайчан гына арабыздан киткән һәм без аны һаман көннән-көн ныграк сагынабыз. Бу Туфан Миңнуллин һәм аның тууына 85 ел булган. Шушы уңайдан безнең республикабызның беренче президенты Минтимер Шәймиев күренекле журналист Нурсөя Шәйдуллина белән әңгәмә корган һәм шунда Минтимер Шәриповичның сагынуында нәрсә? Туфан Миңнуллин, ди, депутат булып инде бәлки сайланмаскадыр дигән сорау куйганда, Минтимер Шәрипович нәрсә ди? Син кирәк, сайланырга тиеш, чөнки без, ди, бик җитди мәсьәләләрне кабул иткәндә ялгыш кабул итәргә можбыз, мөмкинбез, ди. Синең кебек шәхесләр булмаса, ди. Һәм бу аларның бөтен язмышы соңгы 20 еллар гел үрелеп барган, бер-берсе белән берсе гел бергә очрашып барганнар. Һәм шулай ук инде Туфан абый темасы җәелә. Ул безнең халык министры ди без инде аны яратып бит бит халык министры хәзер э, дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Готыш Әхмәтовның да язмасы бар һәм менә шушы язмада ул аны шундый яратып искә ала сагынып искә ала бит инде бер генә әйбер әйтәсе килә ди Туфан абыйга алмаш үсә алыр иде микән алмаш булса иде ди һәм менә шушы э, нотада мин бетерәсем дә килә хәтта безнең уены чыны бергә дигән рубрикабызда Туфан абый Миннуллинның якты истәлегенә багышлана.